yılda Boris Pasternak en zor edebi premiya, Nobel premiyasına layık bulaşaq. Lekin әлегә ул язучы түгел әле. Кай вакыт шигырьләр язса да, аңа музыка кызыграк. Үсә төшкәч, Борис фәлсәфә белән мавыгачак. Һәм 1912 елда Марбург университетының фәлсәфә факультетына укырга керәчәк. Дөрес алсу? Нәрсә? 1912 елда Марбургта русча укытканнармы? Ышанмыйм. Юк, алай түгел. Пастернак кечкенәдән үк алман телен яхшы белгән. Алар өйдә алманча да, французча да сөйләшкәннәр. Biz хәзер инглизчә сөйләшкән кебекме? Of course, Борис. Ләкин Борис бу вакытта гашыйк була. Ого, кемгә? Нәрсә? Минме? Юк инде, Борис Пастернак гашыйк була. Ә ул кыз, мин сиңа кияүгә чыкмаячакмын ди. Шуннан Борис ашаудан кала. Бер нәрсә ашамый. Алла сакласын. Дәресләрдән кача, зачетларын бирми. Ләкин бер-бер артлы шигырьләр яза башлый. Ого, әтисеннән эләккәндер инде. Эләкмичә, мин андый университетка керсәмме, үлсәм дә гашык булмаячакмын. Мин дә. Ә миңа калса кайда укуың мөһим түгел. Аха, яхшы кеше булуың мөһим, шулаймы? Юк, алган белемеңне куллана белү мөһим. Менә Пастернакның шигырьләре музыкаль, фәлсәфи эчтәлекле. Шигърияттә аңа музыкада, фәлсәфәдә ярдәм иткән. Утыр бишле.